Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачылар театрында булып узган «Тапшырылмаган хатлар» спектакле чын мәгънәсендә мәдәният дөньясындагы вакыйга булды. Спектакльнең режиссеры Илгиз Зәйниевның Гадел Кутуйның әсәренә яңача карашын без дә карап кайттык. Гадел Кутуйның «Тапшырылмаган хатлар» повестен сәхнәләштерү хыялын Илгиз Зәйниев 5 ел буе күңелендә йөрткән һәм бу бәхет Кариев театрына насыйп булган. Үзебез өчен билгеле бу уңыш булды, чөнки бу театр белән минем очрашуым, бу артистлар белән минем очрашуым минем өчен бик зур уңыш дип саныйм, чөнки бик кызыклы. Театрны читтән генә күзәткәндә ул бертөрле, һәр менә эченә кереп, эчтән ничек шунлап та монда сәнгать белән янып йөри торган, шунлап та сәнгать өчен үлеп торган кешеләр, иртә кич, ялсыз, нисез бәйрәмнәрдә эшләргә әзер кешеләр. Бу бик рәхәт билгеле, бу ништер профессиядагы пафосны саклый, яхшы мәгънәдәге пафосны һәм безнең укыганда булган хыялларыбызны әлтан кемнәрдер бүтән театрларда да шул хыяллар белән яна торган кешеләр бар икән, әле бөтен җирдә дә театр сәнгате ниндидер инде конвейерга гына әйләнмәгән, шун мәгънәсендә җан эше, җан халәте сакланганын күрү бик куандыра. Спектакльнең премьерасын режиссер театрның фойесында утырып чыкты. Артык дулкынлануын балаларыннан аерыласы килмәү белән аңлатты. Шул вакытта сәхнәдә башланып киткән спектакльне тамашачы зур кызыксыну һәм күпмедер дәрәҗәдә гаҗәпләнүен яшерми карады. Галияне бит бер юлы эш актриса сәхнәләштерә. Ни өчен соң режиссер яшь хатынны 3 образ аша күрсәтә? Минем Галиям ул җәмгыять эше өчен янып йөри торган Галия. Менә берсе романтик булса, берсе хыялый булса, минеке менә шундый. Аның бик каты укып, белем алып, үз иленә, үз җәмгыятенә файдалы буласы килә. Минем Галиям лирик. Белмим, нигә лирик Галия итеп мине Илгиз куйгандыр. Бәлкем лирик героиняларны еш уйнаганга күрә микән, әллә җырлаганга күрә микән. Бәлкем ул яхшырак булып чыгадыр. Шуңа күрә мин лирик героиня, лирик Галияны уйныйм. Минем Галия ул нечкә күңелле, йомшак, фантазийный, ул үзе барыбер ничек дип әйтим, ярата, бик хисләнеп, шундый фантазияга бирелә торган кыз. Минемчә шуңа күрә ул бәлки күп кызлар безнең шундый. Үзләрен бәлки танырлар дип уйлыйм инде кызлар ул яктан. Сәгатьтән артык барган тамашада актрислар гел сәхнәдә, бер туктаусыз хәрәкәттә, галияләр, урындыклар, галияләр. Урындыкларга килгәндә алар 27. Декорацияләр урынына урындыкларны куллану шулай ук Илгиз Зәйниевның кызыклы табышы дип әйтеп була. Чөнки тапшырылмаган хатлар спектакльнең рәссамы юк булып чыкты. Әмма хәрәкәтләрне киресенчә профессиональ хореограф Нурбәк Батулла куйган. Дөресен әйткәндә инде эшнең уртасына, кайнап торган чагына килеп эләктем. Инде Илгизнең башында спектакль бар иде, башында гына түгел, инде ул җанландырылган иде инде ул спектакль. Шуңа күрә мин анда ниндидер үземнең кичкенә генә өлешемне керттем дип уйлыйм. Шуңа күрә Тулайым ниндидер эзләнүләр турында сүз бармы? Монда минем максат Илгиз эшләгән эшне бозмаска иде. Театрга килгән тамашачыны үзенчәлекле инсталляция каршы ала. Биредә урнаштырылган хатларга Гадел Кутуйның повестеннән өзекләр язылган. Алар тамашачыга бүгенге көндә борчыган сорауларга җавап бирергә мөмкин. Бу инде әлбәттә уен, ләкин бу алымны театр хезмәткәрләренең күңелле бер табылдыгы дип атап була.
Спектакльнең музыкаль бизәлешен яшь композитор Миләүшә Хайруллина иҗат иткән. Мы очень долго ждали слов от нашего режиссера. Была проблема с текстом, о чем же должна спеть в этой песне Галия. Җырның сүзләрен озак көттек. Алар билгеле булгач, музыка тиз язылды. Уйлавымча, килешле килеп чыкты. Наш режиссер одобрил сразу. Так что все как-то хорошо и органично получилось. Премьерның тагын бер үзенчәлеге бар. Спектакльнең соңгы минутларында сәхнәдә эш актрисаның кайсы Галияны уйнарга кала. Бу интрига спектакль барышында хәл ителә. Безнең спектаклебездә бер шундый нерв бар, нечкәлеге бар. Ул да булса аның финалы. Аның финалы ничек уйналуы, кем тарафыннан уйналуы билгесез. Чөнки без спектакль барышында шыбага салабыз. Мәсәлән, беребез миңа Галия чыкса, бу көнне икенче кешегә, икенче көнне өченче безгә чыгарга мөмкин, дүртенче көнне өченче Галиягә чыгарга мөмкин. Бу нигә без мондый финалны куярга булдык? Чөнки башта безнең бер генә Галия иде. Без бит финалда ахырда biz ilgizge itemiz, ilgiz biz bitindi. Bizde Galiyalar bulup oynadık. Eydegіз, nişik bulsa da bitindi. Bizde qotnaşıq indi bu finalda. Olayta yoqta, eydegіз şıbağa salabızdı. Şulay bizning şıbağa утверждаться itip qaldı. Менә bizning spektakli, bizning изюминкасы шул. Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры яңа спектакль белән баетылды. Тапшырылмаган хатлар тамашачыларның иң яратканнары арасында булса иде.